Мындан нәқ 60 ел элек, 1964 жылы мен Наманган деген шәһәрдән Казанга килеп төштем. Казанга килдем нинди максат белән кирергә консерваторияга һәм аны укып чыгып, әтинең васыяте бар иде. Мин йөргән урамнардан, мин күргән дуслар һәм мин эшләгән Камал театрында бер генә балам эшләсә, мин шуңа бик канәгать булыр идем. Ул беренче булып монда ул туып үскән Казанда. Һәм 1940 елны артистларны кулга ала башлагач, дөнья буталчык булгач, Исмаил Шамсетдинов, аның дусты, әйтә: Хамид, югалып торсаң, 1-2 елга син үзең детдом балай, синең телең бик узын һәм Алла сакласын, бер хәл булмасын. 1-2 көннән әти әнине култыклап, әнинең кулында 1 яшьлек ирәдә, әтинең җанында 2 яшьлек Рабия, кулында виолончель, и вот беренче татарский виолончелист диләр аны, беренче татар виолончелисты Казаннан китергә мәҗбүр булды. Һәм шул Наманган дигән җирак шәһәрдә безнең гаиләбез яши башлады. Һәм менә шулай итеп 2 бала белән Наманганга киттеләр. Без анда 6 бала булдык. Менә ничек дип әйтим, ул Наманган дигән шәһәр безгә туган шәһәр кебек күренде. Чөнки анда безнең күп кенә туганнарыбыз, татарлар бар иде. Һәм Хамид Забарович Абубакировны белгән кешеләр дә бар иде. Әти театрда эшли башлады. Без әкрен генә укый башладык. Барыбыз да әти музыкант ясарга булды. 6 музыкант бер гаиләдә Наманганда ул коточкач кечкенә генә бер квартирада 2 олы кызыбыз пианино чиртә, без гыҗы Ринат белән скрипка уйныйбыз. Ике кечкенәләр без уйнаганны тыңлап, я бийләр, я җырлыйлар. Әни Апас районының Әтрәш авылының мулла кызы. Ничек ул түзгән, ул бөтен кыямәт неләр. Әтигә ул рәхәт, ул музыкант. Әни ничек түзгәндер, мин аны белмим. Ләкин без 6быз да анда укып чыктык. Музыкальный мәктәптә, музыкальный училищеларны бик әйбәт итеп укып чыктык. Һәм әтинең васыяте бераз гына тормышка аша булды. Казанга 62 елны килеп төштем. Әтинең васыятен монда кулакта да, йөрәктә дә. Чөнки ул әйтте, бер генә бала булса, без 6 анда. Әтинең танышлары бик күп, миңа ярдәм кулы суздылар. Миңа ничек дип әйтим, начар кешеләр вообще жолыма чыгамады. Беренче курс мин әле эшләмәдем бер кая. Икенче курста консерватория эшләгән балалар, алар Камал театрының оркестрында приглашенный музыкантлар бар бит. Менә шундый хәлдә эшлиләр. Бер көн әйттеләр: "Мы все хорошо понимаем, Фуат, идем к нам работать, потому что нам там татарин нужны". Кыскасы шулай. Театрның бу сахасын атлап кирдем икән. Тиз генә әтигә телеграмма суктым, мин театрда. 5 ел узгач, безне гомумән барыбыз да штатка алдылар. Ничектер шулай килеп чыкты. 3 ел мин әле оркестрда гына уйнадым, потому что Березин дигән музыкант, дирижер, ул 70 елны киткәндә әйтеп калды.
оставляю тебе место, смотри, не подкачай, ты будешь, ну, шулай болып қалды. Мен за музыкальной частью, в скобках, он же дирижер деген нені, сразу екі жилкіме ұстылар да, Рашид апа білен Марсель Хакевич, оқыту болсыңа. Мен шундан театрдан айырылмадым. Оны айта башласаң, 180 спектакльға 60 жыл ішінде өзімді ашанмын. Но міне шулай келіп шықты. Қой уақыт сезонда 5 спектакль жазадым, 5 спектакльға музыка. Ең тігі міне Иракқа қалған спектакль Кияу білән кәләш. Біз оның театрға Дамир Сережиев алып келді, оның диплом іші. Наконец, қолыма ілікті «Ұтлы бұзылар» деген бір китапша бұл. Зүлфат жазылған. Зүлфат Маликовның шиырға бірінші китабы «Ұтлы бұзылар». Оқимын, мен сатып алдым аны, тұтача. И бір шиыр келіп шықты. Кешір деген. Назларымны кешір, соңардылар. Yazlarımla geçir, sağırdılar. Күзләремне geçir, соң бақтылар. Һәм башқа кетті. Минем башқа сұрадым, әйбәт. Жыр әзір болды. Мен әлі күрсәтер алдынан Шамилнің өзіне. Не эшләде бу йөрәк, нәрсә булды? Данҗык. Шамилнің күзен күрсәгез. Булды. Ол менің үшін ең мотор спектакль болып шықты. Қысқасы міне театрда 57 спектакль жасағанмын. Көп сөйлегенім бар. Банкротны қойып жатам. 74-ші жыл. Біразат Накеевич. Музыкалар яздым. Ихсанов білен приказчик болып Илдар Хайруллин. Тангылар бийлер, жырлылар. Нишлерге. Гаухар апа Камалова, самогонщицаны у нее. 5 литрлы нейін тұтқанда, шәсін репетицияда жүрейі. Бір күн жүрейі, екінші жүрейі. Қары, қызлар жырлы, Нәжибә жырлы, Илдар бейі. Оған бір нәрсе жоқ. Бір күн шақты өздейінде. Біз шықырда отырабыз, оркестр ұжуыне. Шәсін тұтқан, яма чықырға біразына келгенде тауышы күшлі бетінде. Өнем үжіклеп айта. Сен неге меңа жыр жазмысың? Яздым, үйрендік. Бірінші спектакль. И Гаухар апа жырлы. Ақмаса да таматыра. Кістесіннен байларының шешесі білен. Хүйірді такие ақмасада таматыра, шешесінен байларының жырлап шығады бұл. И мен уже бию әзірледім. Нәрсеге? Та-да-ра-да-ра-та-там, та-та-ти-ри-ти-ри-там, та-да-ра-да-ра-та-там, та-та-ти-ри-ти-ри-там. Гаухар апа, как мотылек, как ұшар құш кебек. Чарльстон бию башлады. Чарльстонны бий, рахатланып өзін. Ondan soң шолық бутылкасына да и диванға барып шап. Халық қол чаба. Şapkada alar hale. Benim teatr ең мотор тұрмыш жылдарым. Міне
Ул минем тормышым. Бу причем тормышым иң яраткан менә бит еллар. Әти миңа әйткән сүзе бар. Син миңа ничә ел гомер бүләк иттең ди, үзең эшең белән. Потому что монда килә кайта алмады. Үпкәсе начар, манган һавасы аңа бик килеште. Без аның белән аралашканда ул әйтте, менә шунда әйтте. Син миңа күп еллар бүләк иттең.